Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Айтып кетсәгез иде, татар Википедиясына сезнең үзегезнең килүегез кайчан булды һәм ни сәбәпле бу эшкә алындыгыз? Татар Википедиясы. 2008-9 тирәсендә мин аны үзем өчен ачтым. Шул 2009 елның азагында үземнең хисап язмасын теркәдем. Әмма актив рәвештә апрель булган микән, май микән, 2012 елда әзме күпме яза башлаган идем, бу мөхит белән тирәнрәк таныша башладым. Ни өчен үзегезгә менә кирәк дип саныйсыз Википедия? Мин әйтик, фән, бизнес һәм технологиялар кешесе. Миңа иҗтимагый мәсьәләләр артык кызык түгел. Шундый очракта миңа үземнең татар телемне ничек саклыйм дип, ул миңа нигә кирәк дип уйлашып, үземә интернетта ни радиопрограммалар, ни веб-сайтларда башка кызыклы контент тапмагач, менә иртәме-соңмы Википедияга эләккәч, аның, то есть мин Google-дамы, Яндекс-дамы булды белмим. Андагы материаллар белән таныша башлагач, менә шул вакыттан бирле әзме күпме шөгыльләнәм, татар телемне саклыйм, шул арада гомумән глобаль татарларга файда китерәм. Хәзерге вакытта татар Википедиясе ул ни хәлдә? Күпме язма бар анда? Әлеге көнгә 70 меңне мәкалән шиген уздык без, каядыр 72 мең тирәседер. Аны сезнең караучылар, тыңлаучылар, укучылар үзләре сайтны ачып күрә алалар статистика бүлегендә. Кулланучылар менә сорадыгыз, соңгы 30 көн дәвамында без кулланучы дип фақат язучы, ягъни журналист, мөхәррирләрне генә дип саныйбыз. Безнең менә 70 теркәлгән кеше нәрсәдер әзме күпме дәрәҗәдә язган. Һәм алардан соңгы ай дәвамында актив рәвештә әйтик берничә меңдән берничә дистә мәкалә язучы яки үзгәртүләр кертүче, менә 10 активны санап алдым. 10 актив кеше бар дип әйтәм. 10 актив, ягъни соңгы ай дәвамында бик күп, 1-2 генә түгел, ә берничә дистә һәм берничә меңгә кадәр үзгәртү кертүчеләр. Көненә ничә яңалык кертелә дип әйтеп була? Менә текст, мәсәлән, мәкалә, яңалык, бу түгел кичкенә төзәтүләр турында сүз бармы, мәсәлән, әйтә аласызмы андый саннарны? Мин шул дәрәҗәдә аны күзәтеп тормыйм. Статистик саннар сезгә кирәк икән. Төрлечә була. Әлбәттә, 200-дән артык була алмый. Шул арада 10-нан әзрәк тә була алмый. Көненә. Һәм менә шуны әйтеп китсәгез иде, мәсәлән, бөтен нәрсә белән чагыштырганда күргәндә, Россиядәге бәлки башка телләр белән сез чагыштырулар күрсәтерсез. Башкорт Википедиясе белән, мәсәлән, яки бүтән халыкларныкын белән әйтеп китерсез. Дәрәҗәдә ул татар Википедиясе популяр. Бу яктан чагыштырып барсак, аны беренчедән көнгә күпме төрле компьютер, смартфон, планшетлардан керүләр ягын карап була. Әлбәттә, күпме битләрне укып, ягъни аның файдалылыгы нәтиҗәсеннән күзәтеп була. Мәкаләләр саны ягыннан артык файдалы түгел. Бу яктан без бәлки
Россия телләр арасында без мәкаләләр саны ягындан без бәлки бер 5-6 урында барабыз. Чөнки Россия телләр арасына русча гына түгел, украинча, казакча, финча һәм дә азәрбайҗанча керә. Нәтиҗәдә бу зурлардан алга чыга алмыйсың син. Без бер 6 урында мәкалә караучылар саны буенча biz гомумән алганда әлбәттә шул зурларны зур 5-не санамасак, шул беренче яки икенче урында, гадәттә беренче урында йөрибез. Һәм дә шул укылу, мөрәҗәгать итү, аерым мөрәҗәгатьләр саны буенча да шул ук хәлдә. Тулаем алганда Россия халыклары телләре Википедиялар саны 31 тирәсендә. Siz sanab ketgan tillar, alар bütün Rossiya tillerine kirmiyor mesela Kazak, Azerbaycan, alар ayrım ildə. Әмінə Rossiya tilləri arasında. Рамис әфәнди, ялгышасыз. Россия кануннары буенча Россиянын территориясында берәр җирдә, булсын муниципалитетта, булсын республикада, аның дәүләт теле яки официаль теле дәрәҗәсенә билгеләнгән икән, димәк, ул безнең телләр санына керә. Казак, Азербайҗан бит Россия. Азербайҗан теле Дагестан республиканың рәсми телләре арасына керә. Казак теле Алтай республикасының бер муниципаль районында рәсми кулланылышта. Фин теле шул хәл Карелиядә. Украин теле Крымда. Әгәр без буларны исәпкә алмасак, татар теле менә Россия милли республикалар турында гына сүз бара икән, татар теле икенче урында, рус теленнән соң. Яхшы. Бу яктан бүгенгә көндә мәкаләләр саны, укулар, мөрәҗәгатьләр саны буенча икенче урында, активлык дәрәҗәсендә бәлки 3нче урындадыр, чөнки безнең башкорт коллегаларыбыз күпкә активрак. Бу ягыннанмы әллә төзәтмәләр кертү ягыннан? Төзәтмәләр кертү ягыннан аларның актив катнашучылар саны бәлки безне инде узган, аларның 100-гә әйтик, тулаем алганда соңгы ай дәвамында үзгәртүләр кертүчеләр саны 100-гә якынлашадыр. Актив дәрәҗәсендә 15-20 кешедер. Әйтеп китсәгез иде, менә ни дәрәҗәдә популяр уку ягыннан, төзәтмәләр кертү, редакторлык ягыннан түгел, менә кулланучылар ни дәрәҗәдә көнгә мәсәлән күпме уникаль кулланучы керә, аена бәлки? Көнгә бер 20 мең тирәсе мөрәҗәгать, ягъни битләр ачыла, укый, һәм дә бер 2000 тирәсе аерым девайстан, компьютер булсын, смартфон, планшеттан укырга керәләр. Уникаль кулланучы. Уникаль кулланучылар турында сүз бара. Бу дөнья буенча, әйеме? Бу бөтен дөнья буенча, минем статистика бар. Сентябрь айында иң беренче урында татар Википедиясын Америка Кушма Штатларыннан укыйлар иде, 40%. Икенче урында Россия Федерациясыннан 15%. Өченче урында Германиядан 11,3%. Дүртенче Франция 8,8%. Аннары Сингапур 7%, Канада 5,5%, Кытай 4,5%, Гонконг аерым 3,3% һәм башкалар 4%. Сез ничек уйлыйсыз, менә кемнәр соң бу Гонконгтан мәсәлән татарны укучы кулланучылар? Google-га мөрәҗәгать итүчеләр, татарча анда текст кертеп табучылар кем булсын? Гонконгта татарлар юкмы? Сез ничек аңлата аласыз, менә мәсәлән бу кешеләрнең шул кадәр дәрәҗәдә татар телендәге мәгълүмат аларга кирәк булуын, үзегезнең менә бер фикерләр? Мин бу соравыгызга башка яктан карасам, ярыймы? Нигә Россиядан әз укыйлар дип? Чөнки Россиядә гомумән кешеләр Яндексны куллана, анда кертә бер текстны. Һәм Яндекс Россия эчендәге .ru доменында булган, яки Яндекс статистикасына теркәлгәннәргә өстенлек бирә.
Рус тілі Википедиясына Яндекс башкача карый, ул аны барыбер күрсәтә. Башкаларны әлегә шул кадәр бәлки әһәмияте булмагач, ул анарга өстенлек шул кадәр бирми. Нәтиҗәдә кем Яндексны куллана бүгенге көндә ни башкортлар, ни сахалар, ни чеченнар, алар чечен шул Википедияларга язылганны гадәттә беренче биттә күрмиләр. Ул икенчеме, өченчеме биттә. Анда инде ачучылар саны әйтик 5% җитсә, анысы да кызык. Гомумән чөнки статистика бар инде ничек кем шул выдачаны ачып, кайсы урында булганын карыйлар. Башка илләрдән бер дә шаккаттырмый татарлар бар. Бөтен дөнья буенча Google буенча кулланалар икән, Google аны башкача индекслый. Һәм дә бер тема буенча кызыклы мәгълүматны нигә алмаска? Менә сез анализ ясаган идегез бит, иң популяр татар сайтлары дөньяда дип. Анда беренче урында сез Википедия менә җәй көн эшләгән идегез. Шул мәгълүматларны китереп китсәгез иде, нинди сайтлар иң популяр? Иң популяр татар сайты tatpoisk.net. Чөнки ул сүзлек. Икенче урында агрегатор булып торган matbugat.ru килә. Өченче урында, өченче, дүртенче башка урыннар алар гадәттә инде шул кадәр төгәл билгеләнми, аерылып тора. Ләкин беренче унлыкны карасак, интернетта Татаринформда анда керә, Балтаси.ру, Сабы.рт, Чүпрәле, Буинск, ТНВ, Азнакаева. Менә шул тирәсе. Татар Википедиясы гадәттә аның аерым домена булмагач, аның фақат эчке статистикасына гына карап була. Әйтик, бу яктан ул каядыр менә бу алдынгы унлыкта бер 5-6 урыннарда торып тора инде. Дөньяда сез аны беренче урында дип әйткән идегез. Гомумән алганда Википедия проекты дөньяда 5-нче урында. Татар Википедиясы, татар сайтлары арасында кулланучылар саны буенча Татар Википедиясы, татар сайт Tatnet-та 5-6 урында булып тора. Дөньяда. Дөньяда дип әйтик. Һәм менә сезгә шушы сорау, сез ничек уйлыйсыз, ни өчен, әгәр без глобаль максатларны күз алсак, татар Википедиясы ни өчен кирәк? Ни өчен аны үстерергә кирәк? Бүгенге көн татар теле турында уйлыйбыз икән. Татар Википедиясын кирәге шул кадәр генә. Ләкин бер 10 елдан, 15 елдан, 20 елдан татар анлар һәм дә соңрак татар теле кулланылыштан юкка чыкмасын өчен Википедияны, вики мөмкинлекләрне кулланмыйча булмый. Ул татар теле өчен генә түгел, ул шул рус теле дә, шул дәрәҗәдә Кытай теле дә өчен ил эчендә, аны берәр ил эчендә дәүләт теле, рәсми тел буларак куллана алабыз, яшәтә алабыз. Мәҗбүри иттереп. Ләкин әйтик, тормышта аның кулланылышын, глобаль кулланылышын расларга телибез икән, вики технологиясыз булмый. Һәм бу яктан булсын рус теле өчен, булсын татар теле өчен һәрбер аерым кешенең кертеме, һәм дә халыкның һәрбер кешесенең кертеме бөтен дәүләт структураларына караганда көчлерәк булып чыга. Һәм вики технологиясы шундый мөмкинлекләргә юл ача. Менә аның өчен генә дип әйтә алам. Чөнки анда бергәләп тудырасыз ресурс, һәр аерым бер кеше әз нәрсә белә, ләкин бергәләп эшләгәндә зур әйберләр үсеп бара. Сез ничек уйлыйсыз, менә сез башкортларның менә алдынгы технологиясын дип әйтим инде, тәҗрибәсен әйттегез, аларда күбрәк дип, алар нәрсә исәбенә булай ирешкәннәр? Башкорт дусларыбыз гадәттә хәзер пенсионерларны эшләтә башладылар. Пенсияга чыккан журналистлар, пенсияга чыккан укытучылар, булсын рус теле, булсын башкорт теле, булсын башка телләре,
ВКонтакте, Одноклассникта, Фейсбукка отыру урынына үзләренә Википедияның һәм вики мөмкинлекләрен ачалар икән, теге вакыт ВКонтактеда, Одноклассникта уздырылган вакыт зая киткән дип әйтәләр һәм дә эшкә тотыналар. Чөнки үз телләрен, үз милләтләрен, үз мәдәниятләрен саклау өчен тиң ресурслары юк. Анда миннән күпкә олырак яшькә 60-ны үткән бер ничә кеше җыелган иде. Элекке депутатлары да аларның, шул башка башкарма органнарда эшләүчеләр, кем шул үзләренең башкорт теленең киләчәге белән яналар. Һәм дә әйтик, дуслары арасында бу мәсьәләне тарата башлагач, менә хәзер аларда әйтик, Башинформда, бөтен Башкортстан газетларында да алар турында күп мәкаләләр чыга, язмалар чыга, телевидениега еш чакыралар. Алар инде бөтенесен бөтен районнардан җыеп семинарлар уздыралар, районнарларга йөриләр. Нәтиҗәсе инде билгеле. Бу нинди дә булса теге программа нигезендә эшләнәме, әллә бу кемнеңдер иҗтимагый башлангычымы? Википедия ул фақат волонтерлар. Башкортстанда дип әйтим. Әйе, Башкортстандагы википедистлар да, алар да шундый волонтер, урамда йөри торган кешеләр. Аларны кем белән оештыра, мәсәлән, шушы семинарларны үзләре? Үзләре җыелгач, бер-берсен табылгач, аның кирәген аңлагач оештыралар. Теләсәләр грант, менә ялгышмасам, Россия Федерация президентының грантларын да аталар. Төрле оешмалар аркылы халыкара дәрәҗәдә дә төрле семинарларга йөриләр, өйрәнеп торалар. Мин бөтен Россия телләре, халыклар телләрдәге Википедияларга бөтен дөнья яңалыкларын тәрҗемә иттереп барам. Булсын төрекчәдән, булсын французча, итальянча, инглизчә, башка телләрдән, рус теленә Фейсбукта урнаштырам, башкалар аны ВКонтактега урнаштыралар, тараталар. Актив халык булса, үз теленең киләчәген турында уйларга, пожалуйста, куллансыннар. Сез ничек уйлыйсыз, менә үзегез сезнең дә оештырасыгыз килгәнме, мәсәлән, грантларда татар Википедия волонтерлары катнашканы бармы? Нәрсә җитми әгәр юк икән? Безнең хәзер үткән елдан бирле Сәләт Вики мәктәбе исемле проект эшли. Казанда менә Сәләт оешмасы бу безне элекке Сәләт ветераннарын җыеп, нинди булса тәкъдимләр бирә аласызмы? Татар халкына файда булсын өчен. Мин тәкъдим иттем, әйтәм, менә Вики дөньясында шундый инструментлар бар, кызык микән дип. Алар кызыксынып киттеләр, бер ел дәвамында эшләдек. Хәзер инде беренче елның әйтик студенты бу проектны үз кулына алып, аны башкарып бара Сәләт шикләрендә, Сәләт клублары шикләрендә. Аларга әйтик, бөтен Татарстан, бөтен татар дөньясы буенча әйтик, бездә олырак буын юк икән кимендә, актив олырак буын юк икән, актив яшьләр үзләре кулларына ала башласын. Татнетны. Башкарабыз аларның, Тимерхан әфәнде, кызыксынулары бар, төрле татар авылларына, музейларына, халыкара конференцияларына йөрү, фәнни докладлар ясау, алар өчен менә шундый грантлар кирәк булса, мин әлбәттә үз тәҗрибәм белән татарларга да ярдәм итәргә риза. Гомумән алганда үзем өчен юктыр, минем өчен татар теле хобби гына. Менә шул төрек яки француз, яки итальян теле дәрәҗәсендә. Ул минем бер кемлегем, минем татар кемлегенең өлеше татар теле. Ягъни мин анарга әлбәттә татар Википедиясына башкаларга караганда күбрәк игътибар итәм, күбрәк ярдәм итәм. Ләкин аерым, белмим, сез бит ВКонтактены үзегез оештырмыйсыз, ВКонтакте, әйдәгез ВКонтактены үстерим дип грантларны отып. Мин дә шулай ук татар Википедиясыннан артык фақат күзәтеп, техник ягыннан, киңәш ягыннан менә шулай эшлибез. Ара-тура мәкалә язам. Менә ничек уйлыйсыз, менә үстерер өчен нәрсә кирәк татар Википедиясын? Татар Википедиясын үстерер өчен. Татар Википедиясы мәгърифәтчелек проекты.
Дөнья тарихында мәгърифәтчелек белән кем шөгыльләнгән иде? Энциклопедияларны кем язган иде? Карасак, Франциядә, карасак, Россиядә, карасак, инглиз телле илләрдә. Ул инде гыйлем, әзме күпме гыйлеме булган кешесе, яки киресенчә үз гыйлемен үстерергә теләгән кешесе. Википедия ул инде халык яза торган проекты. Татар халкының үзенең татар телендә гыйлемен үстерәсе килсә, волонтерлар табыла башса, әлбәттә үсеп чыгачак. Бер мөмкинлек, мәгариф өчен мөмкинлек, бик кызыклы мөмкинлекләр. Менә хәзер инде сәләт кенә түгел, Казанда менә балаларым укыган гимназия мөдире белән, директоры белән сөйләшеп, андагы укытучыларга аңлата башладым. Балаларга үз эшләрен яки мөстәкыйль эшләрен, рефератларын кәгазьдә язу урынына электрон мөхиттә язуны өйрәтә алабыз. Нәтиҗәдә анда бернинди плагиат мөмкинлеге калмый, чөнки автоматик рәвештә тикшерелә. Аннары бу эш, аннары чүпкә китми, абойларга тәрәзәләрне ябу өчен китми, яндырылмый. Ул аннан соң да киләчәк балаларга һәм дә олыларга бөтен глобаль дөньяда бер инде ресурс булып тора. Һәм дә укытучы өчен бу баланың нинди темалар белән шөгыльләнүе, ничек прогресс булуы төрле мәсьәләләрдә, күп төрле вики-проектларда, белем бирүче вики-проектларда күзәтү журналы да бар. Менә бу якларын аңлатып, бу яктан да ярдәм китереп була. Әлбәттә, Википедияның отышлыгы нәрсәдә? Википедияга үз шәһәрегез яки шәһәрегез турында язасыз икән, үз телегездә һәм дә башка телләрдә шәһәрегезгә килүчеләр турист саннары 7-8% арта. Аннары Википедияда сезнең ширкәтегез турында мәкаләгез юк икән, димәк, сез аеруча зур телләрдә, рус телендә, инглиз телендә мәкаләгез юк икән сезнең ширкәтегез турында, яки түбән дәрәҗәдә, димәк, сезнең ширкәтегезнең дәрәҗәсе шул кадәр генә игътибар итмәскә дә мөмкин. Бездә Татарстанда хәтта акча түләтеп бу мәкаләләрне яздыручылар да бар, исемнәрен атамыйм. Русча да, инглизчә дә, миңа да мөрәҗәгать итүчеләр бар иде. Мин әйтәм, бу минем өчен хобби, акчаны башкача эшлим дип. Аннары әйтик, балаларга гына түгел, студент һәм университетларга, мәктәпләргә, университетларга гына түгел, әйтик, ширкәтләргә килүчеләргә бөтенесенә без бүген гыйлем икътисадында яшибез. Димәк, һәрберебез безнең тиз генә төрле деталь отчетларны яздырырга тиеш. Һәм дә менә Википедияда эшләү, менә бу мөхиттә анда әйтик, мәкалә төзелеше булсынмы, аннары тиешле искәрмәләрне күрсәтү, чыганакларны күрсәтү, ул да менә бу бик файдалы яклары булып тора. Әлбәттә, Википедия ул күп менә бу зур гаиләнең бер проекты гына. Сез ничек уйлыйсыз, менә дәүләт күләмендә яки ниндидер дәүләт органнары, учреждениеләре күләмендә моны эшләргә кирәкме Татарстанга, татар телен үстерү максатында? Кирәк сүзне яратмам мин. Кирәкме икән аны дәүләт дәрәҗәсендә эшләргә? Менә сез әйтеп торасыз бит, ул гына кеше дип әйтәсез хәзерге вакытта, мәсәлән, татар телле мәгълүмат күп булсын өчен, кеше рус теллесенә мөрәҗәгать итмәсен, татар теллесенә мөрәҗәгать итсен өчен мәкаләләрне күп булуы кирәк, шулай бит. Күплек кенә түгел, сыйфаты да кирәк анда. Чөнки, мәсәлән, Габдулла Тукай биографиясы бик популяр мәкаләләр арасында. Балаларга мәктәптә бирәләр икән аны эзләргә, алаларны хәтта Яндекстан табалар, укыйлар. Менә миннән кадәр шул лицей-интернат, икенче лицей-интернатны бетергән егет, Рашат Якупов шөгыльләнгәндә, ул әйтәдер, безгә хәтта хатлар киләләр, рәхмәт яусын сезгә татар мәктәпләреннән Татарстан буенча дип.
Чөнки бу мәгълүматны җыялар. Тимерхан да үзенең мәктәбендә Яшел Үзән егете реферат урынына директорыннан, укытучысынан рөхсәт сорап, Галимҗан Ибраһимов турында мәкаләне күпкә яхшыртты һәм дә аны чыгышын ясады сыйныфы алдында. Димәк, Галимҗан Ибраһимов турында да хәзерге вакытта татар телле мәкаләсе яхшы дәрәҗәдә. Кирәк микән аларга дәүләт оешмалары алар үз кирәген карыйлар, үз сайтларын татарча булдырсалар, шәп инде бер яктан. Икенче яктан, бәлки безнең татар Википедиясы, татар мәгарифе булсын, урта мәгариф булсын, югары уку йортларында, ягъни ПТУларга кирип, аларны өйрәтеп булса икән, аннары менә бу укучылар белән бергәләп, төрле дәүләт органнары белән яки дәүләт органнары белән түгел, хәтта менә сезнең кебек оешмаларыгыз белән бергәләп төрле уртак проектларны оештырып була. Чөнки Википедияга волонтерлар яза, берәр сезнең кебек кеше яки башка журналист булса, аның бит үз планы бар. Ул анардан өстен нинди булса киңәшләрне бирә аладыр яшьләргә үзенең юнәлеше буенча. Әмма күбрәк көтү бәлки урынсыздыр да. Әле күптән түгел генә шундый вакыйга булган иде, мәсәлән, ул даими рәвештә булып тора, рус Википедиясына карыйм, мәсәлән, бездәге теге кайбер безнең язучыларны, билгеле кешеләрне башкорт дип күрсәтү, мәсәлән, рус дип күрсәтү милләтләрен шундый күренешләр булды. Сез ничек уйлыйсыз, менә моны ничек без үзебезнең шәхесләребезне таныта алабыз? Нишләргә кирәк моның өчен? Вики мәхитнең кагыйдәләрен өйрәнмичә, башкалардан, башка Википедияларда сез теләгәнчә мәгълүматны күрсәтүне көтеп торды инде. Ягъни абруйлы чыганаклар дигән принциплары бар. Анда консенсус дигән мәсьәләләре бар. Ягъни үзенең карашларыгызны, чыганакларны күрсәтеп, аралашып, аны кертергә кирәк. Менә мин доктор наук, профессор, ягъни мин шундый дәүләт оешмасыннан дип, менә мин әйткәне дөрес дигән фикер Википедияда кабул ителми. Сез ягъни профессор да булсагыз, дөньяның башка, әйтик, Аргентинада бер татар баласы үзенең смартфоныннан кирип, сез үзегезнең фикерегезне тиешлечә дәлилләмәгән икән, сез ул 6 яшьлекме, 10 яшьлекме бала сезнең кертемегезне юк итә ала, кире кайтара ала. Ул юкка чыкмый, әлбәттә. Аннары кире кайтарып була. Ул тарихында һәрбер адым языла. Ләкин сез әйтик, Вики җәмгыятенә, теге яки бу бүлекнең җәмгыятенә сезнең фикерләрегез ышанычлы һәм дә абруйлы чыганаклар белән дәлилләнгәнен күрсәтә алмыйсыз икән, сезнең карашыгызның дәрәҗәсе шул кадәр генә. Өйрәнергә кирәк, ягъни татар халкы Вики мәхите белән танышмаса, русмы, инглизме, французмы, башкортмы, татармы Википедиясында, татар Википедиясына әйтик, ул бит татарларныкы түгел. Ул бит фақат татар телендәге Википедияның бүлеге. Димәк, анда әйтик, Кытай кешеләре бөтен татарларны Кытай кешесе дип үзгәртә ала. Үзләренең чыганакларына нигезләнеп. Шундый чыганаклар булса. Шундый чыганаклар юк икән, киресенчә татарлыгын күрсәтүче чыганаклар бар икән, аларны күрсәтә белергә кирәк. Моны ничек дип нинди дә булса юллары бармы соң менә безнең чыганакларны абруйлы чыганакларга таянуу? Әлбәттә бар. Һәрбер чыганакларның төрле категориялары бар. Безнең бүгенге көндә татар Википедиясында кайбер мәкаләләр бик яхшы чыганаклар белән якланылган. Һәрбер әйтик җөмлә азагында
Қайдан алынғаны искәрмә, қайсы битеннән, қайсы мәқаленнән, қайсы авторынан. Қай берәүләр айрыша электән язылганнары фақат текст кертелгән. Қай берәүләре авторлык хокукларын боза. Аны да әле төзәтмәгән идем. Чөнки ул җәмгыятьтән тора. Әйтик, татарларның гомуми татар җәмгыяте авторлык хокукларына артык күп игътибар итмәгән икән электән. Кая булса, булсын Татарстан, булсын Башкортстан, булсын башка сайтлардан копипаст, ягъни күчереп кенә урнаштырган икән, аны күреп була. Ләкин һәрбер җәмгыятьтә кебек, артык тиз җәмгыятьне үзгәртмисең, ул оешма кебек. Оешманың дәүләтнең исемен яки дәүләтнең флагын яки телен бер төндә үзгәртмисең, әкрен генә үзгәртәсең. Һәм Википедияның теле мине бик кызыксындыра. Менә мәсәлән, без рус Википедиясын карасак, ул шундый информатив тонда язылган. Әгәр мәсәлән без татар Википедиясын карасак, барысы да түгел, ниндидер мәкаләләр алар менә ничектер теге. Анда язучының үзенең фикерен күрергә була, ул теге чыганакларсыз мәсәлән, шундый стильдә язылган. Дөрес, мин дә аның турында хәзер генә әйттем. Ул җәмгыятьтән тора. Һәрбер җәмгыять үсә бара. Җәмгыятьне тәрбияләргә кирәк. Укытырга, аннары бу волонтерлар белән эшлисең икән, син аларга укытучы кебек, мин сиңа эшле куям дип әйтә алмыйсың. Син аны ягымлы итеп тартып эшкә, аны булсын хаталы язсын. Ул керткән, аның кертеменнән, әйтик, 20% спорт яки башка кызыклы сүзләр булса, 80% файдалы булса, дельтасы 60. Димәк, иртәмесеңме бу әйберләрне, хаталы әйберләрне җәмгыять төзәтәчәк, яки кул белән, яки робот белән төзәтеп булачак. Әмма бу кулланучыны, шул иреклене проектта саклау күпкә отышлырак. Иртәмесеңме һәрбер кеше үсә дә, бар стильләре дә үзгәрә. Бөтенләй язмауларына караганда, татар халкының бөтенләй үз телен белем икътисадында үстерергә теләмә урынына, шул әзме күпме санындагы ихтиярлыларның язулары минемчә отышлырак. Мәсәлән, бу Википедияга максатчан рәвештә ниндидер энциклопедияләрне кертергә мөмкинме, әллә ул әлеге вакытта мөмкин эш түгел? Мөмкин, үрнәкләре бездә бар. Мәсәлән, Казакъстанда Казак энциклопедиясын президенты карары белән Казак энциклопедиясын ирекле чыганаклар, ирекле лицензия астына күчертеп, аны Вики мөхиттәге Викиханәгә керттеләр. Ул инде безнең Вики китапханә дигән сүз бастырылган. Һәм анардан материалларны хәзер күчерү рөхсәт ителә Казак Википедиясына. Сез татар кешеләренә, җәмәгатьчелеккә нәрсә әйтер идегез? Википедияны куллану һәм аны язу буенча. Үзегезнең теләк. Үзләренең ыныклары кая гына яшәмәсә дә, хәтта бер көнне бәлки Марсның яки Юпитер орбитасындагы шушы космик станцияда үсә торган ыныкларына, халыкара әйтик составта, токымында үсә торган балаларына татар телен җиткерергә телисез икән, хөрмәтле ватандашларым, милләттәшләрем. Википедияда бу ыныкларыгыз өчен кызыклы була алачак. Булсын мультфильмнар, булсын төрле әйләнә-тирә турындагы яки гыйлем турындагы мәкаләләрне язмыйча булмый. Һәм кыскача гына үзегез турында әйтеп китсәгез иде, сез кайда тудыгыз, кайда укыдыгыз? Мин Казан егете, тудым, укыдым, өйләндем, балаларны монда үстерәм. Кайда укыдыгыз шунысы? Белемегез буенча сез кем? Белемем буенча бүген мин тәрҗемәче буларак эшлим. Инглизчә, русча, күбесенчә инде бу ике тел арасында конференцияларны тәрҗемә итүче бер егет. Белемегез? Казан финанс-икътисад институты
хәзер инде КФУның өлеше, һәм дә тәрҗемәчелек буенча махсус икенче дипломым бар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.